приятный звук, приятный тавыш бакнинди. Шуннан да көп вакытны успокаивать итә. Күп кеше нервный хәзер йөри, күп кеше стресс ичендә, күп кеше будущина кайгырта, күп кеше тормышын үткән көннәрен кайгырта, үкенә. Шул весь кешегә влиять итә. Көчен ала и, соответственно, семейный благополучие да проблема китерә. Үзенә дә кешегә авырлык китерә. И мөмкин даже шул кешенеке бессонница булырга. Шуннан уйдинәт ителеп, калып, шундай яхшы приятный звукларда, природада булсын. Син на самом деле тынасың, мысленно, морально тынасың. Сиңа булыша ул, сиңа көч бирә ул. И дальше тормышыңны анализировать итәсең. Ниястә дөрес эшләмисең, ниястә дөрес эшләр идең, ниястә дөрес эшләмәдең, ниястә хәзер теләр идең, нинди тормышта торыр идең, нинди тынычлыкта торыр идең. Яңгыз булгач кына, уйдинәст ителгәч кенә үзеңнең мысльларың белән, фикерләрең белән. Шунда күп вакытны идеялар килә, шунда күп вакытны кеше тына. Эркеге выдающийся ученыйларны алсак, изобретатель, бөтенесе алар уйдинәст ителә булган, уйлый булган, тормышын анализировать итә булган. В потоке, в динамике булганда син иң яхшы көннәреңне үткәрәсең. И даже сизмисең дә, что алар үтеп бара, и уйлыйсың, что шулай кирәк тә. На самом деле тормыш Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән, ул кешегә авырлык өчен түгел. Ул кешегә страдать итәр өчен түгел, тормышта һәм диндә. Но үзебез күп вакытны үз тормышларыбызны авырайтабыз, үзебез күп вакытны үз тормышларыбызга авырлык китерәбез үзебезнең гөнаһларыбыз белән. Үзебезнең дөрес динне аңламаслыгыбыз белән. Шуңа күрә возможностьларыгыз булса, килергә, уйдинәст ителергә. Бик яхшы фикер ул. Вакыт табыгыз, үзегез белән калырга. И Аллаһ Тәгалә бирсен бәрәкәт һәрбер семьяга. Һәрбер тырышкан кешегә ниятләренә ирешергә насип итсен. Аллаһ Тәгалә бөтен мөселманнарга шифа, бөтен хасталарына еңеллек бирсен.